Программабызны Матбугат күзәтүе белән дәвам иттерәбез. Аның белән сезне мин Назым Сәфәров таныштыра. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы язмаларына күзәтүне дәвам итәбез. Совет чорында тәрбияләнмәгән буын уллар өчен октябрь бәйрәме буларак танылган 7 ноябрьне бик үк белеп бетерми. Ялмы-ял, әлеге бәйрәмнең быел тагын 2 кызыл көн белән бергә халыклар бердәмлеге һәм Татарстан Конституциясе көннәре белән бәйрәм ителүендә кайберәүләр абайламый калды. Андыйлар өчен Ватан Татарстан газетасында халыклар бердәмлеге көне уңаеннан төшендереп язылган фикер урын алган. Газетаның сәяси күзәтүчесе Рәшит Фәтхрахманов быел 16-нчы тапкыр үткәрелгән яңа бәйрәмнең асылы нинди булырга тиешлеген ассызыклап булай ди. Бүгенге катлаулы дөньяда һәм авыр вазгыятьтә бердәмлек һичшиксез кирәк. Тик чын күңелдән берләшү һәм бер сафта булу өчен тигезлек сорала. Халыкларның тигез хокуклыгы кәгазьдә генә түгел, гамәлдә тормышка ашырылуы таләп ителә. Халыкларның телләре чикләнә икән, аларның яшәү рәвешләре оныттырылып, ассимиляцияләү сәясәте алып барыла икән, йөрәкләр дәрәҗәсендә берләшү һәм тантанага ирешү мөмкин эш түгел. Иземтә тәмам. Бәйрәм араларында әлдән-әле базарга азык-төлек алырга чыгып йөргән халык бәяләрнең кай җирдә икәнлеген дә белми калмагандыр. Шул ук Ватан Татарстан газетасы да базар хәлләренә үзенең бер битен багышлаган. Базарда иң тотрыксызы кәбестә бәясе икән. Былтыр аның килосын халыкка 5-6 сумнан кешкә сатып бетергән булсалар, быел аның бәясе 40 сумга сикергән. Әле кышка таба бәяләр тагын да югарырак үрләргә мөмкин дип фаразлый белгечләр. Бәрәңге бәясе дә шул тирәдә 40-50 сум. Күп кеш тырышлык сорытаган хезмәт белән шөгыльләнергә теләүчеләр алга таба да кимүен дәвам итсә, әле кичә генә шалкан бәясендә йөргән яшелчәләрне читтән алтын бәясенә кайтарырга туры килмәгәе. Бүгенге иҗат яшьләр нинди дигән сорауга җавап табарга теләүчеләргә Ватан Татарстан газетасы журналисты Гөлгенә Гыйматованың Нурбәк Батулла белән ачыктан-ачык әңгәмәсен укырга киңәш итәр идем. Безнең илдә кешене бакыйлыкка күчкәч кенә бәяли башлыйлар. Фәндәс ага Сафиуллинның бөеклеген исән чагында да таный идек. Ләкин югалтканнан соң аның гадәти сөйләгәннәрнең төбендә нәрсә ятканлыгына тагын да ныграк төшенәсең. Мәдәни җомга газетасындагы аның мәктәп китсә ни калыр дигән язмасын укып чыккан кешеләр моңа тагын кабат инангандыр дип уйларга кирәк. Аның балалар бакчасыннан башлап милли университетлар белән тәмамланган тулы милли мәгариф системасын булдыру халкыбызның милләт буларак исән калдыру өчен иң кичектермәс, иң кайнар, иң мөһим проблема. Тарихи язмышыбыз алдында бүген иң җаваплы бурычыбыз дигән сүзләрен васыят буларак кабул итсәк иде. Шәһри Казан газетасындагы игътибарга лаек язма йөрәгендә ата-бабаларыбызның курку белмәс рухын саклаган шагыйрь Фәнил Гыйләҗев белән әңгәмә дияр идем. Шундый фидакар затларыбыз күбрәк булса, Фәндәс ага Сафиуллинның васыятләре дә сүздә генә калмас иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саулашам. Исәнлектә күрешик.